Югары Яркей авылында яшәүче кадерле кешебез. Тормышыбызда якты йолдыз булып балкып, безнең өчен бар җиһанны яктыртучы изге күңелле, газизләрдән газиз әниебез, нәнәебез, Кәримә Гайса кызы Габидуллинаны ямьле язлар бүләк иткән 55 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Безнең кадерлебез Башкортстанның иң матур, гүзәл төбәгендә урнашкан Әлшәй районы Кыпчак Аскар авылында 1967 елның 30 мартында әти-әнисенең шатлыгы, беренче мәхәббәт җимеше булып, якты дөньяга беренче сулышын алган. Мәктәпне тәмамлап, Юматовадагы техникумның хисапчы бүлегендә белем ала. Арытаба яшь белгеч һөнәре буенча эшкә урнаша. Бүгенге көндә дә һөнәренә тугры калып, Илеш капитал төзелеш бүлегендә баш хисапчы вазифасын башкара ул. Безгә 2 сабыена, Ләйсән белән Илфирга җан җылысын биреп, хезмәт сөючән итеп, яхшылыкка өндәп, тәрбияләп, югары белем биреп, олы тормыш юлына аяк басарга ярдәм иттеләр. Бүген 3 оныкларына яраткан нәнәй ул. Бүген әниебезнең юбилеен каршы алганда арабызда әтиебез генә юк. Әтиебез каты авырудан соң гүр иясе булды. Авыр туфрагы җиңел, яткан урыны оҗмакта булсын. Без аны һәрчак сагынып, юксынып искә алабыз. Әниебез, күз нурыбыз, бүгенге юбилей көнендә сиңа нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр. Мең рәхмәт сиңа барысы өчендә. Безне җылы кочагың, ягымлы елмаюың, назлы сүзләрең, тәмле аш суларың белән каршы алып, изге теләкләр теләп, озатып калганың өчен. Әле дә акыллы киңәшләреңне биреп, безнең балаларың өчен, 3 оныгың өчен җан атып яшәгәнең өчен. Кадерлебез, бердәнберебез, бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең узын, бәхетләрең мул булсын. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа, оныкларыңа яшәеш чыганагы булып торуын телибез. Алдагы елларыңда тынычлыкта һәм муллыкта булсын. Без сине üzülеп яратабыз һәм бик нык хөрмәт итәбез. Без бәхетле әни син булганда, безнең өчен üzülеп торганда, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 55 яшең тулганда. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, яшә әле җирдә куанып, сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Иң ихлас теләкләр белән кызың Ләйсән, киявең Денис, улың Илфир, киленең Розалия, оныкларың Амина, Аскар, Артур. Хөрмәтле юбилярыбыз Кәримә Гайса кызы, 55 яшьлек матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Алдагы көннәрдә дә кадерләп үстергән балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтендә бәхетле озын гомер кичерүегезне телибез. Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, әни,
Яқты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы.